калдыруу жеңил түгел. Синең өчен айрым тартма бүлгән күңел, синең өчен айрым бүлмә, айрым ишек, акчар шаулар. Жеңил дисең миңа ничек? Минем дөньям кисешмәгән синең белән. Дөресрәге юк бит синең атлап кергән. Тузан баскан. Күрәсеңме тәрәс төбен? Гөлем шингән, син бирмәгән сары гөлем. Синең өчен матур курчак кына булдым. Кибетеңнең киштәсендә урын алдым. Алдым илһам, алдым яшәр өчен көчен. Курчак кына, өрә белмәгән бер кешек. Ташлап китә дисең хәзер. Кая инде? Сип бәйлиләр, йорт сакларга кешеккә дә. Бүген кичен, бикләп китим бу бүлмәне. Жеңел түгел. Ачуланып калмай, мин.